Әби, 100гә хәтле яшәүнең серләрен сөйлә әле. 100гә кадәр яшәүнең аның нинди серен сөйлисең? Ул яшәү үзеңнең холык характерыңа нык бәйләнгән. Холык характер тыныч. Бар дип сикермә, юк дип бөгелмә. Тыныч итеп үткәрә белергә кирәк авырлыкларны. Тормыш ул шоссе юлдан чабып бара торган машина юлы гына түгел ул. Аның тирән чокырлары бар, бик тау текә таулары бар. Менә шул текә тауларны да үтә белергә кирәк, тирән чокырларны да җыгылмыйча чыга белергә кирәк. Хатын-кызга сабырлык бик нык кирәк. Хатыннан уңган ирләр бик бәхетле. Мине туганнан бирле Аллаһ Тәгалә нык яклады, ансы бар. Мин Аллаһ Тәгаләдән башка яшәмәдем. Аллаһ Тәгалә белән яшәдем, аның белән сөйләштем, аннан сорадым, аңа ялвардым. Бары тик Аллаһ Тәгалә белән генә элемтәдә булдым.